Исәнмесез дуслар, бүген без дәрестә гомумән шәҗәрәне төзү нәрсәдән башларга һәм нинди архивларга мөрәҗәгать итәргә дигән сорауларга җавап бирәчәкбез. Нәрсәдән гомумән башларга? Иң беренче чиратта шәҗәрәне төзегән вакытта, төзер алдыннан әти-әниләрегезне, әби-бабаларыгызны сораштырдыгыз, мәгълүмат җыйдыгыз, гаилә архивын җыйдыгыз, фотографиялар, видеоязмалар, таныклыклар, гомумән нәрсә гаилә белән бәйле бар документларны тупларга кирәк. Бу беренче чиратта. Монда үтеп әйтергә кирәк, гаиләдә интервью форматта сораштырганда, сез аның яхшы кеше ашыкмаган вакыттан, эше булмаган вакытта сораштырырга тиешсез. Чөнки психологик формат, мәсәлән, сез үз әби-бабагызга барасыз икән, камера белән, анда диктофон белән, әби-бабагызның эше булмасын. Яки кемнән сез сораштырасыз, аларның эше булмасын. Чөнки кеше психологик форматтан әлеге интервьюга әзерләнергә тиеш. Үз балачакны, укыган елларны, яшьлекне ул барысын да үзенә исенә төшерергә тиеш. Һәм матур итеп утырып, сез алардан сораштыра аласыз инде. Бу беренче момент. Икенче момент, менә туганнардан сораштырдык. Өченче момент инде без барабыз архивларга. Biz алардан тукталып китәбез киләсе дәресләрдә, мин да үтеп кенә китәм. Нинди архивлар ул? Ул да булса муниципаль архив, республика күләм архивы һәм инде Мәскәүдә урнашкан Российский государственный архив древних актов. Шушы 3 төп архив. Архивка баргачтан, материалларын тапкачтан, сез мөрәҗәгать итә аласыгыз интернет ресурсларда. Интернет ресурсларда булган порталларда, ул да булса Бөек Ватан сугышы белән бәйле, халык хәтер памяти народа, яки сезнең туганнар арасында бәлки сәяси корбанга эләккән кешеләр дә бардыр. Беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан кешеләр бардыр. Менә шушы интернет порталлар аша сез үзегезнең туганнарыгызны таба аласыгыз. Киләсе этап шушы бар мәгълүматны җыйгачтан сез аны матур художественно оформленный агач форматында яки иерархия форматында шу шәҗәрәне матур сокланырлык дип әйтик, шундый форматка китерә аласыгыз. Гаилә архивына килгәндә, монда шуны үтеп үтәсе килә. Монда документларга гына игътибар ясамаска, гомумән мин мисал итәм, тәкъдим итәм сезгә видеоязмада, видеоинтервьюда аларның балачакта нинди якты хатирәләре калган. Мәсәлән, үз мисалымнан әйтәм, мин әбиемнән видео форматта, интервью алган форматта инде, мин аның балачак хатирәләре, кем белән аның иптәшләре булган, алар нәрсә эшләгәннәр, нинди кызыклы анда вакыйгалар булган алар арасында, нинди мөнәсәбәтләр булган, әти-әнисендә нинди мөнәсәбәтләр булган. Минем мәсәлән үз дустымның шәҗәрәсен эзләгән вакытта шундый матур хатирә килеп, матур дип кызыклы хатирә килеп чыкты. Аның улы әбисе бай нәселдән булган, улы бабасы гади, хәйрче гаиләсеннән булган һәм шундый истәлек калган. Улы әбисе аның хәләл җифеттен гел әрле иде. Нишләп мин сиңа менә хәйрчегә чыктым, гомерем үтте. Менә шундый якты хатирәләр ул да булса, вакытлы теге кызык хатирәләрне истә калса, бик тә яхшы була диясем килә ул видеоязмада. Чөнки ул сезнең балаларыгыз, сезнең оныкларыгыз карарга мөмкин. Һәм ул бер истәлек булып тора. Шуннан соң әйтеп үтәсе килә, бездә күп кенә гаиләләрдә фотоальбомнар бар, әйме? Ул фотоларда менә туганнарга килсәң, без гомумән белмибез, ул фотоларда кем сурәтләнгән. Анда аларның иптәшләреме, якыннарымы, әби-бабаларымы, менә шуны да сораштырырга кирәк. Шуны әйтеп үтәсе килә, кайсы шундый сорауларда күтәрергә мөмкинсез, кайсы туганнар тормышыннан ниндидер якты очраклар билгеле, аларның мәсәлән әби-бабагыз ничек танышкан, менә шундый тарихи документлар белән генә чикләнмәскә, мондый күңелгә ята торган хатирәләрен дә истә алсагыз, ул бик тә яхшы була. Һәрбер интервью алдыннан төзергә кирәк анкета. 10 пункттан торырга мөмкин сораулар.
Ол да болса исем фамилиясы, туған елы, дине, туған урыны, әтисінің һәм әнисінің фамилиялары, әнисінің нинди қыз фамилиясы болған, 1917 елға қадар нинди сословиеда болған, яшә урыны, нинди елларда, қайда тәрбиеленген, нинди белем алған, эш яки хезмәт урыннары, дәрәҗәләре, вазифалары, нинди сугышларда, бәлки сугышта катнашкан булса, нинди сугышларда катнашкан, ничәнче елларда, кайчан, кайда, нинди бүләкләре бар, бәлки медальләре бардыр, бәлки рәхмәт хатлары, айрым берәнди билгеләр бардыр. Хатынның, иренең фамилиясе, исеме, әтисенең исеме, һәм инде иң төп ул балаларның исемнәре, туган көннәре һәм урыннары. Шушы анкета белән сез барасыз туганнарга, шушы анкетаны тутырасыгыз. Бу төп чыганак була инде сезгә визуал форматта, шәҗәрә өйрәнгән вакытта, ул бик тә сезгә шаблон була диясем килә, уңайлы формат. Менә шулай гаилә архивыннан соң бар мәгълүмат тупладык, фотографияларны җыйдык, документларны җыйдык һәм без барабыз, мөрәҗәгать итәбез архивка. Әйтеп үткәнчә, архивлар төрле була. Ул да булса муниципаль архив, республика күләм архив һәм инде Мәскәүдә урнашкан Российский государственный архив древних актов дип атала. Бу менә 3 төп архив без шәҗәрә өйрәнү буенча инде. Иң беренче чиратта барабыз муниципаль архивка. Муниципаль архивлар ул һәрбер райцентрда урнашкан. Ул да булса инде администрация ягында ул була, администрация бинасында. Мәсәлән, мисал, без тумышыбыз белән, мәсәлән, Сарманнан ди. Барабыз Сарман бөтен райцентр, Сарман муниципаль архивына. Архив хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итәбез, гариза язабыз. Архивның мөдире исеменә, җитәкче исеменә, мин шулай, фәлән түгән, мин шәҗәрә өйрәнәсем килә. И прошу вас предоставить там доступ к архивным документам. Безнең кызыклы документ ул по хозяйственной книге, авыл хуҗалыгы китабы. Авыл хуҗалыгы китабы ул 1930 еллар биреннән алып барылган, аны сельсовет хезмәткәрләре алып барган. Һәрбер авылда ул авыл хуҗалыгы китабы бар. Авыл хуҗалыгы китабы саклана муниципаль архивта 1930 еллар, 40 еллар башыннан 1970 елларга да булырга мөмкин, 80-90 елларда да булырга мөмкин. Әмма соңгы авыл хуҗалыгы китаплары ул әлеге вакытта сельсоветта саклана. Архивка соңнан биреләчәк. Нәрсә соң ул авыл хуҗалыгы китабы? 1930 еллардан алып барылган, анда нинди мәгълүмат таба аласыз? Иң беренче чиратта инде ул сезнең әби-бабайыгызның фамилияларын, исемнәрен, туган елларын, милләте, мәктәптә укыганмы, юкмы, грамотно, неграмотно язылган, кайда ул вакытта эшләнгән. Мәсәлән, авыл хуҗалыгы китабы 1940 елгы икән. Онда латынчада язылган булырга мөмкин, чөнки ул вакытта кириллицага әле күчелеп бетмәгән. Состав семьи, глава семьи, мәсәлән, Кадыргулов Хайбрахман, хатыны Иклима, супруга, аларның балалары саналып китә, туган еллары, һәм ул 40 елда ул кайда булган? Ул колхозда эшләгәнме? Ул вакытта мәктәптә укыганмы? Армия сафларында булганмы? Шундый мәгълүматны таба аласыгыз. Авыл хуҗалыгы дигәндә без монда карый алабыз, нинди аларның хәлләре булган. Алар бай булганмы? Гади хәлле кешеләр булганмы яки хәерчелек булганмы? Хәерче кешеләре. Аларның монда язылган бакчалары нинди, бакчаларда нәрсә утыртылган? Аларның маллары, аларның үйләре, абзарлары кайчан төзелгән. Һәм монда авыл хуҗалыгы китабында сез карый аласыгыз, сезнең олы бабагызның яки олы әбигезнең, бабагызның имзасын. Чөнки менә монда бик шундый саклан матур хатирә дип карыйм. Күп кенә безнең әби-бабаларыбыз
Улы бабайларыбыз деп дегенде 19 ғасыр ахырында, ортасында туган безнең ата бабаларыбыз, алар гомумән гади гаиләдән булса, яза белмәгәннәр. Һәм анда сез күзәтә аласыгыз, шундый матур бер тарихи бәйләнеш дип әйтик. Менә син карыйсың документны, һәм син сизәсең, мин әлеге улы бабам белән бәйлем, мин әле менә ул монда язган, әлеге документта үз имзасын куйган, һәм ул шул бер якты хатирә булып тора. Авыл хуҗалыгы китабы дидек. Шуның белән ул 1940 елларда алып барылган, 50 елларда, 60-нчы, 70-нче, 80-нче елларда да һәм әле дә алып барыла. Монда сез бәйләнеш күрә аласыгыз. Кемнәр туган? Мәсәлән, 40-нчы елда, 50-нче елда аларның бәйләнешләре. Мәсәлән, кызы, улы бабаның кызы кияүгә чыккан икән, аның икенче фамилиясе була. Монда яңгын фамилияларыгызны таба аласыгыз, туганнарыгызны таба аласыгыз. Алар ничек бер-берсе белән бәйле. Һәм авыл хуҗалыгы чагыштырсак, 40-нчы, мәсәлән, 50-нче, 60-нчы елларны чагыштырсак, алар һаман аларда мәгълүмат арта бара. Анда, мәсәлән, туган ел гына түгел, аларның туган көннәре дә язылырга мөмкин. Гомумән, туган көннәргә элекке вакытта бик гади гына килгәннәр. Мәсәлән, сезнең бабагыз декабрьдә туган икән, аны язып куйганнар. Җә 1 гыйнвар дип, җә 1 декабрь дип, җә 15 июнь дип. Ә монда, авыл хуҗалык китабында, ул туган датасын нәкъ шушы датага туры килә. Бу безнең тарихи чыганак булып тора, авыл хуҗалыгы китабы. Шуннан соң муниципаль архив килгәндә, авыл хуҗалыгы китабы гына түгел, күп район газетлары саклана ул муниципаль архивта. Шушы гәҗитләрдә карап, сезнең әби бабагыз колхозда эшләгән булса, яки берәр нинди мактаулы исемгә булса, алардан интервью алганнар булса, 60-нчы, 70-нче, 80-нче, 90-нчы елларда, ул әлеге гәҗитләр муниципаль архивта да саклана. Һәм сез шушы гәҗитләрне, бәлки аларның фотоларын да табылырсыз. Мәсәлән, мин муниципаль архивта эшләгәндә, үз әби бабамның фотосын гәҗиттән таптым. Муниципаль архивка шуның белән тамам эш. Киләсе безнең этап, без барабыз, мөрәҗәгать итәбез республика күләм архивына. Ул төрле төбәкләрдә бар, ул республика күләм архив, яки өлкә архивы. Мәсәлән, Татарстанда республиканский архив, Башкортстанда тоже республиканский архив, национальный архив, Республика Башкортстан Самар өлкәсендә шул икенче архив. Нәрсә саклана республика күләм архивта? 1917 елга кадәр безнең әби бабаларыбыз булган сословиедә. Һәм 1917 елда временное правительство тарафыннан барлыкка үткәрелә перепись населения. Шул сельскохозяйственная перепись дип атала. Шундый ук авыл хуҗалык китабы форматта ул үткәрелә. Монда инде глава семьяның исемен язылган була, аларның сословиесе, кайбер очракта милләте дә язылган була, аларның күпме балалары булган. Ләкин монда юк мәгълүмат аның хәләл җифете, аның хатыны яки иренең исеме буенча, аларның балалары исемнәре буенча. Монда язылган була гомумән аның хатынына ничә яшь, 17 елда, 1917 елда хатынына ничә яшь булган, балаларына ничә яшь булган. Шундый форматта гына инде. Һәм аларның маллары күпме булган. Анда айрым бара маллары, мәсәлән, сыерлар, кәҗәләр һәм башкалар. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Менә 1917 елда күп кенә бездә татар авылларында караганда, бу документларны караган вакытта, анда крупнорогатый скот, малорогатый скот һәм башкалар. Анда инде разделение бара: коровы, лошади, анда мәсәлән свиньи. Татарларда бер кеше дә анда дуңгыз асрамаган. Шундый бу факт. Мәсәлән, мин үз авылымнан әйтеп китәләм, безнең авылда татарлар һәм инде 2 гаилә руслар яшәгәннәр, менә алар гына дуңгыз тотучы булган. Шундый факт. 1917 ел үткәрелгән
перепись тоянырға була. Россия империясы торғалғаштың сословияларының титуллары, аларның үлготылар деп етейік, аларның бірәт оңай яқлары бітті ол вазифаның, ол дәреженің сословиясы дәрежесі. Һәм күп кенә очрак 1920 елда үткәрелгән перепись, уже совет переписи дип атала. Шундый фактны әйтеп үтәргә кирәк. Мәсәлән, 1917 елда ул сословиедә башкорт дип язылса, типтәр дип язылса, 1920 елда барысы язылган, мәсәлән, татар. Мин үз алдымнан чыгып әйтәм. Чөнки ул сословиедә булу, ул бик тә уңайлы булган. Киләсе безнең чыганак, ул да булса метрик китаплары. Урысча әйткәндә метрические книги. Метрические книги ул Петр I заманнан килә, ләкин ул вакытта ул христианнар метрические книганы алып барганнар, ә мөселманнарга килгәндә алар языла башлаганнар 1820 еллар, 30 еллардан гына языла башлаганнар. Гомумән метрик китаплары ике форматта алып барылган, ике копиядә, беренче икесе дә мулла алып барган. Имам Мөхтәсиб, мулла дип әйтсәк тә була, шушы авылдагы имам Мөхтәсибе. Ике форматта алып барган. Беренчесе мәчеттә сакланган инде ул, калдырган. Икенчесе Оренбургда урнашкан Оренбургское Магометанское духовное собраниега тапшырган. Нәрсә соң метрик китаплары? Метрик китаплары ул шундый җыентык, ул шундый А4 форматында дип әйтсәк, гарәп язуында алып барылган. Гомумән бүленгән 3 формага дип, мәсәлән, алыйк метрик китаплары, метрик китабы 1900 елгыныкы. Анда беренче ачып карасак, 1900 елларда кемнәр туган? Икенчене ачып карасак, 1900 елларда кемнәр никахлашкан? Өченче битне ачып карыйбыз, 1900 елларда кемнәр аерылышкан? Дүртенче битне ачып карыйбыз, 1900 елда кем үлгән? 1900 елда кемнәр туган? Очракка келсәк, анда 4 шундый таблица форматта төзелгән ул. Порядковый номер, кыз яки малай, аның туган көне, әти-әнисе кем булган, әти-әнисенең исеме һәм нинди исем кушылган кызга яки малайга. Никахлашкан формага килсәк, монда ир-атның, хатын-кызның, ир-егетнең, кызның аларның исемнәре шахитларда язылган һәм инде махырның размеры. Аерылышкан форматта инде килсәк, монда инде шундый никахлашкан форматта кебек, яки монда язылган сәбәп, ни өчен аерылышалар. Инде үлгән формага килсәк, кемнәр үлгәннәр? Ул вакытта медицина түбән дәрәҗәдә булган һәм монда муллар күбрәк язылган инде, яки ул үлгән, мәсәлән, кортлыктан, тифтан, ул бик тә таралган шер булган ул вакытта 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башы тифт бик тә таралган шер булган, шундый форматта язылган булган. Һәм ничә яшендә үлгән? Метрик китаплары шундый. Ул алып барылган 1830 еллардан бирле һәм 1917 елга кадәр, инкыйлабка кадәр. Ләкин очрыйлар шундый китаплар, кемдер муллалар 1920 елларда да алып барган үз алларында, 30 елларда да алып барган бик, ләкин бу бик сирәк очрый торган хәл. Метрик китапларында килгәндә, метрик китаплары әлеге вакытта Башкортстан Республикасының Уфа шәһәренең милли архивда саклана. Ул әле свободный доступта юк. Сез анда барып алып кына, яки анда архив специалистларына, хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итеп, ушул архивка барып, читальный залга утырып, сез аны карый аласыгыз инде. Метрик китаплары әйтеп үткәнчә гарәп язуында алып барылган һәм безгә Совет заманында үскән кешеләргә, Россия заманында үскән кешеләргә ул бик тә кыен аның тәрҗемәсе. Сез дә әгәр дә инде тәрҗемә итә алмасагыз, бар хезмәткәрләр, бар белгечләр, аларга
мөрәҗәгать итә аласыгыз. Киләсе документ безнең ревизия китаплары, кенәгәләре дип әйтик, ревизские сказки русча атау. Ул теге своего рода перепись населения ради налогообложения. Ревизские сказки ул шул ук Петр беренче заманнан бара, ләкин беренче, икенче, өченче ревизияларда гомумән татар, башкорт һәм чит милләт вәкилләре язылмаган булган. 1762-1790 елларда 3-4 ревизия вакытында әлеге безнең ата-бабаларыбыз языла башлый. Нәрсә анда урнашкан? Нәрсә анда язылган? Ревизия кенәгәләрендә алып барылган аның рус милләт вәкилләре. Шунысы уңайлы. Монда любой гади кеше укый ала. Ләкин аның специфичный үз почергі бар. Күз шымаргач кына дип әйтик, әлеге документны сез укый алачаксыз. Нәрсә анда язылган? Язылган анда сезнең борынгы әби-бабаларыбызның исемнәре, мәсәлән, Халиулла, Ахмед Валиев Халиулла, анда сын Мөхәммәд Рахима һәм аларның балалары язылган. Мәсәлән, анда әле сосой язылган. Ләкин мәсәлән, из башкир, из тептяр, из служилых татар, из государственных крестьян. Шуны да белә аласыгыз. Гомумән ревизия кенәгәләре алып барылган һәрбер 12-13 ел үткәчтән. Мәсәлән, без алабыз 1795 еллар алсак, анда бик тә элекке борынгы исемнәр очрый. Мәсәлән, соңгы ревизияны алсак, 1859 елда үткәрелгән. Анда инде безнең яңа исемнәр очрый. Шушындый сез күзәтә аласыгыз, нинди менә сезнең әби-бабаларыгызның нинди үзгәрешләре булган исемнәрдә. Мәсәлән, 1859 елда бик тә популяр булган исем ул шул Гайникамал, Сахибҗамал һәм башкалар. Менә мәсәлән, 1795 елның ревизия китабын алсак, анда бик тә популяр исем дип әйтик, шул аны бит инде рус милләт вәкилләре алып барылган, анда хаталар да булырга мөмкин. Алар кыскартып язган. Мәсәлән, Кил Мөхәммәдне, ләкин Кул Мөхәммәдне алар язганнар Килмәмәт или Килмәт. Шундый кыскартылып язылганда очраклар очрый. Ревизия кенәгәләре бик тә уңайлы документ. Сез әгәр дә гарип графикасын белмәсәгез, монда сез укый аласыгыз инде. Менә мәсәлән, 1795 елда, 1811 елда үткәрелә ул, 1834 елда үткәрелә һәм 1859 елда. Менә шушы 4 ревизия кенәгәсен сез бөтенләй туплап, үз әби-бабаларыгызның исемнәрен табып, аларны бәйләп тапсагыз, сезнең нәсел тамырыгыз 1790-80 еллар хәтле барып тоташа ала. Әгәр дә инде сез моңа кадәр барып җитсәгез, сез мөрәҗәгать итә аласыгыз Мәскәүдә урнашкан Российский государственный архив древних актов. Монда шул ревизия кенәгәләре саклана, ләкин ул свободный доступта юк. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Монда сез Мәскәүгә барып, читальный залга кереп, үз алыгызны табып, шушы исемнәрен табып кына сез белә аласыз. 1795 елда яшәгәнне, аларның әти-әнисен, әби-бабайсын. Шуның һәм сезнең един форматка килә инде нәсел шәҗәре агачыгыз. Мәсәлән, мин үз шәҗәрәмне төзегәндә 11-нче бул хәтле таптым. 1690-1700 елларга кадәр. Ләкин шуны әйтеп үтәргә кирәк, монда сабырлык кирәк, түземлек кирәк. Особенно Мәскәү дәүләт архивына мөрәҗәгать иткәндә, чөнки алар бик озак карыйлар бу гаризаны дип әйтик. Шуңа мин сезгә тәкъдим итәм. Мәскәүгә барган очракта шушы архивка кирип, аларны ревизия кенәгәләрен карарга тәкъдим итәм. Әгәр дә инде сезнең вакытыгыз булмаса, анда сезнең эшегез бик тыгыз булса,
Шежере өйрәнү бу бик тә катлаулы эш һәм бик затратный дип әйтик. Мин шундый форма уйладым. Мәсәлән, сезнең әби бабайыгыз Әгерҗе районыннан икән, сез үзегез Мөслим районыннан икән. Әгерҗе районына бара алмыйсыз икән, сез гариза языласыгыз муниципаль архивка. Архив җитәкчесенә, мин шулай, там, прошу вас предоставить копии электронных листов по хозяйственной книге за 1940 годы на имя, мәсәлән, Галимова Мухаммада. Галимова Мухаммада и других Галимов, которые встречаются по этой деревне. И прошу вас направить копии электронных листов на эту электронную почту. Закон буенча сезгә 30 көн, 1 ай ишендә, 30 көн дәвамында аларга сезгә җавап кайтарырга тиеш. Бу бик тә үз сезнең вакытыгыз булмаса, бик уңайлы формат. Ләкин мин сезгә тәкъдим итәм, бар тәмин тотып, шәҗәрәнең төзүнең тәмин тотырга сезгә барга кирәк инде әлеге архивка. Чөнки кагазьләр белән эшләү, анда ул үзе бер бәхет дип әйтик. Әгәр дә сез менә әйтеп үттем, вакытыгыз тыгыз булса, шул форматта сез мөрәҗәгать итә аласыз республика күләм архивка, Мәскәү архивына. Ләкин монда аларның сузылачак күпме 1 елга мөмкин сузылырга, 2 елга булырга мөмкин. Шуңа күрә мин сезгә тәкъдим итәм инде вакытыгызны сайлап, әлеге үз шәҗәрәнне төзергә сезнең ниятегез бар икән, сезнең теләгегез бар икән, йөреп, үзегез тәмин тотып, архивларга йөреп, гаилә белән сораштырып, туганнар белән аралашып, бер форматка китерү. Әгәр әлбәттә сез мөрәҗәгать итә аласыгыз белгечләргә, кемнәр бу юнәлештә бик дәрәҗәле белгеч, андый очракта бар. Ләкин менә мин үзем 2017 елда башлаганда, мин 2022 елда гына бетердем үз шәҗәрәмне. 5 ел дәврендә, 5 ел дәвамында бу эш алып барылды. Әле дә мин дәвам итәм, әле дә төрле фактор килеп чыга. Мин менә калган дәресләрдә үтеп киткән идем. Шәҗәрә ул тукталырга тиеш түгел, аның дәвамы булырга тиеш. Һәм шушы принципка ул ятырга тиеш. Шуның белән әлегә безнең дәрес тамам. Без бу дәрестә ничек архивка мөрәҗәгать итәргә, нинди архивларга мөрәҗәгать итәргә, гаилә белән сораштырган вакытта нинди четерекле мәсьәләләргә тукталып калдык. Киләсе безнең дәресебез ничек интернет порталлар аша үз ата-бабаларыбызны, әби-бабаларыбызны табу буенча багышланачак. Зур рәхмәт. Очрашуга кадәр.